Әссәламу алейкум, хөрмәтле тамашачылар. Хызур ТВ телеканалында хәерле сәгатьтә тапшыруы башлана. Бүген бездә искиткеч зәвыклы туташ кунакта. Ул калфаклар җыя, аның бабалары читек теккән һәм ул нәфис сүз сәхнә теле өлкәсен бик үзидә. Хөрмәтле тамашачылар, бүген бездә кунакта татар теле һәм әдәбият укытучысы, театр түгәрәгендә рәхәтләнеп шөгыльләнүче актриса, радиода алып баручы Эльвина Нәҗипова. Әссәламу алейкум, Эльвина. Әссәламу алейкум, Резидә. Хәерле сәгатьтә булсын, хөрмәтле тамашачылар. Рәхмәт, хәерле сәгатьтә без башлыйбыз. Эльвина, Мөхәммәд пәйгамбәребез аңа Аллаһның сәламе вә рәхмәте булсын. Аллаһ Тәгаләгә һәм соңгы көнгә ышанучы кеше я игелекле сүз генә сөйләсен, я бөтенләй дәшмәсен дигән. Син үзең менә сүзнең көченә ышанасыңмы? Әлбәттә, Резидә, ул инде сүз иң мөһим әйберләрнең берседер бу тормышта, шулай бит. Сүз белән кешене юатып та була, борчып, елатып та була диләр. Мин инде үзем мәктәптә безнең туган телебезне дә укытучы буларак, әлбәттә, һәрбер сүзгә дә билгеле бер басым ясарга тырышабыз. Укучыларны да дөрес вакытта нинди сүзләр әйтеп сөйләшергә өйрәтәбез бит инде. Менә беренче сыйныфларны да без иң тәүге сүзләрен әйтеп язарга өйрәтәбез, шулай бит. Һәм инде минемчә барыбер бу тормышта безнең яшәүебез ул шул матур сүзләр белән уратып алынган. Һәм инде менә Аллаһ Тәгалә тарафыннан бирелгән безнең бик күп дуаларыбыз да, бик күп сүрәләребез дә ул бит инде шул изге сүзләрдән гыйбарәт. Һәм без аларны тиешле урында кулланып сөйләшә белергә тиеш дип саныйм инде мин. Эльвина, син татар кызларына хас булган тыйнак кыз. Менә шушы тыйнаклык ул тумыштан киләме, әллә аны тәрбияләргә кирәкме? Тыйнак дип әйтәләр инде аны, чыннан да шулай. Минем үземдә һаман да шул сорау кала. Тыйнак булгач ул нинди буласың дип сөйләшмәскә тиешме ул? Я булмаса, Аны ялчан буладыр сөйләшмәү. Менә ялчанлык белән тыйнаклык ул ничектер янәшә йөри, шулай. Янәшә йөри торгандыр. Әмма дә ләкин минемчә ул тумыштан да салынадыр күпмедер дәрәҗәдә. Ләкин бит ул Аллаһ Тәгалә тарафыннан салынса да, әле аны бит тормышта тәрбияләргә дә кирәк ул тыйнаклык сыйфатын. Менә мин инде үзем шуны әйтергә телим, гаиләдә син әти-әниләрнең мөнәсәбәтен күреп үсәсең. Шулай ук аларның әти-әниләренә карата мөнәсәбәтен күреп үсеп, син үзең дә ничектер бу җәмгыятьтә яраклашасың. Әмма шунысы бар, әниләрдән бит әле ул билгеле бер вакытта аерылып китәсең, укырга башка бер шәһәргә киткәч, җәмгыятьтә син үзеңчә формалаша башлыйсың да, һәм әлеге сыйфатлар кысылырга мөмкин, я булмаса киресенчә артып китәргә мөмкин инде. Мин инде үземнең гаиләдә алган сыйфатларны киресенчә югалтмаска тырышып, аларны үземнең тирәлектә кешеләргә дә таратырга тырышып, шулай итеп, менә бүгенге көнгә кадәр яшәп киләмен инде. Син кичкенәдән әниләрең кызым, син бит кыз кеше, тыйнак бул дип үстерделәрме? Әллә инде менә үзең әйтмешли, алар үрнәгендә күреп белеп үстеңме син моны? Менә минем әлбәттә алар әйткәндер аны. Минем бигрәк тә әбиемнәрнең шул сүзләре исемдә калган. Чөнки минем әле менә бүгенге көнгә кадәр ике әбием, бабам да исән саулар, Аллага шөкер. Мин аларның тәрбиясен күреп үсәм әлеге көнгә кадәр. Һәм гел әбиләремдә үскәнлектәнме, алар мине эшкә дә өйрәттеләр, матур сүзләр әйтергә дә өйрәттеләр. Һәм шулай ук шул вакытта әйтәләр иде. Кызым, тыйнаклык билгесе ул иң беренче менә егетләрнең күзенә чалына торган сыйфатларның берсе дип инде. Әллә шуңамы, бәлки шунлыктан күңелгә кереп калгандыр инде ул сыйфат. Шуңа күрә әле мин аларга Аллага шөкер бик рәхмәтлемен. Шул сыйфатларны безгә белгертеп үстергәннәре өчен. Кайсы нинди кешене мактап бозып була? Ничек уйлыйсың? Менә син укытучы буларак бит инде мактарга да туры килә, укучыларны тиргәргә дә туры килә. Нинди кешене бозып була мактап? Мактап, минемчә, ул кеше инде мин аны мактап бозыла икән кеше, ул инде баштан ук бозылган кешедер дип мин үзем санар идем. Ни өчен дигәндә, менә мисал өчен Резидә, мин сине күпме генә мактасам да, син һаман да шулай ук тыйнак булып кала бирәсең. Менә үзеңә карата әйтсәм дә. Менә кайсы бер кешеләр алар үсене бирәләр, минлекләре зур булган кешеләр минемчә мактаган саен аларның бурыннары тагын да күтәрелә дип саныйм инде мин. Мәктәпкә килгәндә исә, анда инде син балаларны, укучыларны мактыйсың нилектән? Аларны берсен мактыйсың икән, икенчесенең дә шул сыбгасы килеп
тагын да стимул була аларга, стимул була, ныграк беләсе килә башлый. Үз өстендә күбрәк эшли башлый дип әйтәсем килә инде. Мин дә тырышыйм әле, мине дә Эльвина Рифатовны мактар дип, алар инде тырыша башлыйлар тагын. Әйе, шулай. Менә бүгенге көндә бигрәк тә беренче сыйныфларда чалына инде ул андый әйбер. Без бит инде билгә куймыйбыз әле, йолдызчыклар гына куябыз инде. Мин әйтәм, менә кем үзен дәрестә яхшы күрсәтә, җавап бирә, мин аларга йолдызлар куям димен инде. Әле берсен мактап алдым да, менә бүгенге көндә инде 5 йолдызы бар димен инде. Шул мактау калганнарына инде тәэсир итеп, алар да тырыша башладылар. Субханалла, димәк инде синең әле бик озак эшләмәсәң дә, синең инде үзеңнең методларың бар укыту өлкәсендә. Менә бар дип әйтә алам инде, чөнки Ничә ел эшлисең инде? 3нче елымны эшлимен инде мин менә 27нче татар гимназиясендә, ул Вахитов районында урнашкан. Һәм нәрсә дип әйтәсем килә, студент булган дәвердә үк бик күп конкурсларда катнашырга туры килде. Һәм шулардан җыелып килгән тәҗрибәдер инде. Без бит практиканы 4нче курста үтә башлыйбыз. Шул ук гимназиядә үтә башладым мин. Һәм үзебезгә билгеле бер методистларын дип әйтәм, безнең мөгаллимнәрнең алымнарын алып, һәм үземнең дә булган идеяларны дип әйтим инде, уй фикерләрне кушып, үзенә күрә алымнар килеп чыкты. Менә инде Аллага шөкер, ел укытучысы дигән бәйгедә дә ул алымнарны куллана алып, билгеле бер нәтиҗәгә ирешә алгач, инде мин икеләтә шат булдым инде. Менә инде бәйгеләр турында сүз киткән икән, әйдә әйтеп үтик әле тамашачыларыбызга нинди бәйгеләрдә катнашып, нинди җиңүләр яулаганыңны. Ел укытучысы 2018 бәйгесенең республика күләм татар теле һәм әдәбияты укытучылары арасында укытучы инноватор номинациясендә җиңүче булдың. Яз гүзәле 2016, татар кызы 2016 халыкара бәйгесенең җиңүчесе, иң камил кыз һәм татар телен яхшы белүче кыз номинацияләрендә җиңеп чыктың һәм мин буларның шаһиде булдым. Аллага шөкер. Безнең уртак сөенеч булды инде ул шулай бит. Шуннан да менә тамашачыларга да ул сер түгел инде Резидә. Ничек дип әйтим? Бик күп кешеләр әйтә инде, синең тормышың гел бәйгеләрдән тора, син гел ярышып яшисең дип әйтәләр инде. Сиңа ул кеше белән ярышып яшәү үзеңә бит тискәре йон тоясыңмы дип сораучылар да бар. Юк, алай түгел ул. Мин үзем менә тик кенә утырып, менә бер генә көйгә яши аламдыр, ансы да бардыр. Әмма ул бит мин һаман да яңалыкка омтылам. Мин яңа төрле кешеләр белән аралаша синең фикерләвең дә үсә. Безгә мөгаллимнәргә ул бүгенге көндә бик кирәк. Аннары менә шул ук һаман да яз гүзәл татар кызы дидең. Менә шушы безнең тыйнаклык сыйфатларын без әлеге бәйгеләрдә дә бит күрсәтә алабыз. Һәм аны инде шушы жюри әгъзалары, тамашачылар күреп бәяли ала икән. Бу бит инде зур әйбер дип әйтер идем мин. Шуңа күрә бүгенге көндә әлбәттә бәйгеләр инде алар азаеп килә, чөнки инде бәйгедә калмады бугай инде. Бәйгедә калмады бугай. Мин әйтәмен инде шаярып. Гаиләмдә дә Нишкәбил бәйгесе генә калды димен инде. Анысына иншалла инде кияүгә чыккач, бәйгеләр тапкач, бергәләшеп гаилә белән барып катнашырбыз иншалла. Алла берсә, амин. Ләкин шулай да әле яңа бәйгеләр чыгып тора. Катнашырсың әле, Алла берсә, һичшиксез. Менә бу бәйгеләр шулай да һәр вакыт стресста тору бит ул рәхәт түгелдер. Бәйгедә катнашу бит инде ул һәр вакыт ул стресс күпмедер дәрәҗәдә. Чөнки син әзерләнәсең, син борчыласың, син каушыйсың, дулкынланасың. Менә рәхәт хис тойгымы ул синең өчен. Аңа чыныгу кирәктер. Менә бит салкын суга кергәндә дә беренче тапкыр кергәндә кирә алмыйсың кебек. Аннары инде чыныгасың. Менә бу бәйгеләрдә дә шулай ук. Мин мәктәптә, үземнең авылымда мәктәптә укыганда катнаша килгәч, әлеге бәйгеләрдә, ул бит мисал өчен бер төрле генә түгел, ул республика күләм, шәһәр күләм, халыкара бәйгеләр булгач, чыныгасың һәм һәрберсенә дә ничектер индивидуаль, аерым якын килеп әзерләнәсең. Менә ел укытучысында гына да әйтеп узасым килә, анда һәрбер этабында аерым шөгыльләнергә, аерым әзерләнергә кирәк. Ачык дәресне син кабатлай алмыйсың, кабатлана алмыйсың. Әлбәттә инде ул син әйткән кебек стрессы да була торгандыр. Миңа инде укытучылар шаката сине самолетта стюардесса итеп эшкә куясы калган икән, син бик сабыр диләр инде. Ашыгудан бит эшнең нәтиҗәсе булмый, шулай бит ашыгып, дулкынланып. Әлбәттә, әзрәк дулкынлану хисе булмый калмый, ләкин үз-үзеңә ышанырга кирәк. Үз-үзеңә аныклап ышансаң, син бүтән кыенлыкларның да
жеңіп шыға аласың деп санаймын мен. Жауаплылық да бик керек бит әле бу очракта. Менә бәйгедән бәйгегә үзеңә карата таләпчәнлек, жауаплылык арта барамы? Әйе, ул әйбер бик көчле инде миндә әлбәттә. Мин хәтта менә көнлек менә мисал өчен бүген әлеге тапшыруга киләм дигәнемдә минем көндәлегемдә язылып куелган ул шулай бит. Анарысын һәрбере шулай көнләп язылып куелгач, минем үземнең күңелемдә тәртип урнашкан. Еллык анда 2 ай алдан менә шундый план корылгач, үзеңә җаваплылыкны куясың һәм син шуның буенча яшисең. Әлбәттә, алар инде үзгәргә дә мөмкин, башка төрле сәбәпләр килеп чыгарга мөмкин инде, тормышта төрле хәлләр була. Үзеңдәге әлеге җаваплылык булгач, тирә-юнәрдән дә шуны таләп итәсең. Шул менә. Андый кешегә читен булмыймы ул кайбер вакытларда? Ләкин менә шунысы бар, мин инде моны ничек дип атарга да белмим. Мин җаваплылык хисенең нинди икән аңлагач, менә мисал өчен синдә ул җитеп бетми икән, мин синнән аны ук таләп итә алмыйм. Чөнки һәрбер кешегә якын килү дигән әйбер бар. Менә безне укытучы буларак та шуңа өйрәттеләр инде. Укучының да берсе күп белергә мөмкин, берсе бик белмәскә мөмкин инде. Икесеннән дә бер әйберне таләп итәргә беренчелектә мөмкин түгел. Шуңа күрә, Аллага шөкер, тормышта мин бөтен нәрсәгә дә яраклаша алам. Менә миңа әйтәләр, Илвина, инде яшең бара да бара, син әле һаман кәүдә түгел диләр мисал өчен. Синнән куркалардыр инде диләр. Гел катнашып йөргәч монда син бик теге куркыныч, бик актив кешедер диләр инде. Мин әйтәм, мин бит тынычта була беләм. Мин бик теге чапмаска да мөмкинмен. Иң мөһиме ул кеше булсын, мин аңа да яраклаша беләчәкмен димен инде. Алла бирсә, насыйп итсен Ходай. Шу кеше очратырга һәм матур итеп гаилә корып җибәрергә. Алла бирсә. Амин, шулай булсын. Шулай да син менә гаилә коруга бик җаваплы карыйсыңдыр инде, шулай ук. Эшеңә караган кебек, шулай бит. Катнаш никах мәсьәләсенә ничек карыйсың? Катнаш никах әлбәттә бүгенге көндә бик актуаль сорауларның берседер дип саныйм. Ничек дип әйтәм инде, бүгенге көндә бөтен әйбергә дә без лояль дип әйтим инде, карарга өйрәнгәнбез бит инде. Әмма дә ләкин минем үземнең фикерем шул әби-бабайлардан килгән фикер инде ул. Барбер үзебезнең динебездә булган, үзебезнең гореф-гадәтләрне саклаган кеше белән тормышны бәйлисе килә. Кем инде катнаш никах белән яшәүчеләр бар икән, алар бүгенге көндә бер-берсен аңлап яшиләр икән, бу да бик әйбәт. Бу мәсьәләгә кагылышлы дин нинди фикердә булуын без даими сәхифәбездән белербез. Мөселманнарга башка дин кешесенә яки башка милләт кешесенә кияүгә чыгаргамы, чыкмаскамы, өйләнергәме, өйләнмәскәме дигән шундый сораулар күп бирәләр. Әлбәттә, безнең динебездә теге аеруча милләтчелек дигән нәрсә юк. Теге нацизм диләр бит әле. Национализм анда. Allah subhanahu wa ta'ala әйтте бит: "Я аyyuhan-насу инна халакнакум мин закарин ва унса ва джаалнакум шу'уба ва кабаиля литa'арафу." Ягъни эй кешеләр ди. Аллаһ Таала монда гомум кешеләргә мөрҗәгать итеп әйтә. Эй кешеләр, мин сезне ир белән хатын итеп яраттым диде. Һәм төрле кабиләләр һәм милләтләр итеп яраттым диде. Ягъни Аллаһ Таала шушы аятта безгә нәрсәгә өнди? Ягъни кешене милләтләп бүлмәгез. Мин сезне төрле итеп яраттым әлбәттә диде. Ләкин милләткә бүлмәгез. Чөнки инна акрамакум индаллаһи атқакум, Аллаһ каршында иң хәерлегез тәкъвалы булганыгыз дигән. Ягъни Раббыгызга якын булганыгыз. Аллаһ Тәгаләгә иманыгыз белән якын булганыгыз дигәнне аңлата инде. Төрле милләтләр булса да, төрле кабиләләр булса да, әмма ләкин Аллаһ Тәгалә безгә төрле милләтләр итеп яраткан булса да, төрле кабиләләр итеп яраткан булса да, монда әйтергә кирәк, җир менә нинди җирлектә яшисең. Мәсәлән, без татар җирлегендә яшибез. Безнең үзебезнең гореф-гадәтләребез бар, үзебезнең карашларыбыз, мәдәниятебез бар. Һәм шушы мәдәнияткә, карашларга туры китереп, кыз белән җегетне өйләндерсәң хәерлерәк. Ни өчен? Чөнки алар икесе дә гүбәдия ашап үскәннәр. Мәсәлән, һәм инде бу җегет гомере буе әнинең гүбәдиясен
ашап үскән, монда ниндидер бер башка милләт кешесе килгәндә, ниндидер тәгъмия мәсәлән, шундый бер ризык бар инде, үзенә ул Мисырда әзерлиләр аны. Гарәп кызына өйләнгәндә, ниндидер бер башка ризыкны ашый башлаган, ияләшә алмый. Авыр аңа. Аннан соң бала мәсьәләсе дә. Безнең бит инде татар гырыф-гадәтләрендә ниндидер бар, сабантуйлар бар, башкасы бар. Бала хәзер туган, аның әтисенә яки әнисенә кая күнергә дә белмей. Аңа авыр була. Киләчәктә шушының аркасында гына талаша башлыйлар. Дин мәсьәләсенә бөтенләй дәшмим. Мәсәлән, безнең динебездә мөселман ире христиан кызын ала. Шин христиан кызы турында сүз бар монда. Ул динен тота торган, Аллаһ Тәгаләне таный торган, Аллаһны бер дип белә торган, намуслы дип әйтергә кирәк инде. Хатын кыз христиан кызы булса гына аңа өйләнергә була дип Аллаһ Тәгалә безгә Коръәндә әйтә. Әмма ләкин бала тугач, без әйтә, әйдә ширкәүгә, бер әйтә, әйдә мәчеткә исем кушарга. Икесенең дә низах килеп чыгарга мөмкин менә шушында гына. Корбан вакыты килеп җитә, сарык суярга кирәк. Мәсәлән, анда башка гырыф-гадәтләр, бу аны белми бер кашанда. Ураза мәсәлән, һәм башкалар. Монда икенче төрле, тегендә бөтенләй икенче төрле, һәм менә шушында гына низах килеп чыга. Һәм бала кайсы нинди культурада, нинди мәдәнияттә теге үскәнен үзе аңламый калырга мөмкин. Кайсы дөрес үзе аңламый калырга мөмкин. Бездә мөселман кызлары әз түгел бит инде, Аллаһка шөкер. Татар кызлары без әз түгел. Алыгыз да өйләнегез. Нәрсәгә? Башка милләт кешесен алырга дип әйтергә мөмкин без. Әмма ләкин дин бар, гырыф-гадәт. Әгәр дә гырыф-гадәт динебезгә, шәригатебезгә каршы килмәй икән, мәсәлән, 3-7 кыргы, сабантуйлар һәм башкалар, без шушы гырыф-гадәт белән яшәргә тиешбез. Без шуның белән туган, безнең каныбызга сеңгән. Бүтәнчә без булдыра алмыйбыз. Мәсәлән, сез дә, мин дә башка милләт кешесенә кияүгә чыккач, барыбер әниебезнең менә шушы кичкенә чакта үстергән вакытларын, пешергән татар ризыкларын сагыначакбыз. Әллә кая китсәң дә. Һәм ничә еллар үтсә дә барыбер күңелең монда тартачак. Где родился, там и пригодился диләр бит әле. Барыбер үз милләт кешесен алсаң, күпкә хәерлерәк, һәм инде гаиләнең дәвам булуында да, гаиләнең дәвамлы булуында да күбрәк өмет бар дип әйтәсе килә. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, хәерле сәгатьтә тапшыруын дәвам итәбез. Бүген бездә кунакта Эльвина Нәҗипова. Эльвина, син ничек уйлыйсың? Менә бөтен кешегә дә үзеңнең шәхси дөньяңны ачып салу дөрес микән? Бүгенге көндә бит инде Instagram, ВКонтакте һәм башка социаль челтәрләрдә кайбер кеше инде менә хәтта ашаган ризыгына кадәр чыгарып сала. Син үзең билгеле шәхес татар дөньясында һәм синең язылучыларың да күп. Үзең менә шушы нәрсәне ничек кабул итәсең? Һәм шик булырга тиешме монда? Әлбәттә инде шик булырга тиеш, ни өчен дигәндә, хәтта бит инде менә безгә дин буенча да хатын-кызларга менә яулыктан, озын күлмәкләрдән йөрергә диелгән бит инде, бары тик үзләренең ирләре өчен генә бөтен матурлыклары булырга тиеш диелгән. Монда инде бүгенге көндә әлбәттә кеше үз тормышының бөтен энәсеннән җибенә кадәр интернет челтәренә күрсәтә. Мин бу әйбергә бик уңай карыйм дип әйтә алмыйм, чөнки үзем дә менә фотосурәтләрне дә шикле рәвештә куярга тырышам. Минем гаиләдә дә андый сүз бар инде, менә кызым бөтен әйберен дә куеп бетерә, кирәкмәстер, күз тию дигән әйбер дә бар диләр бит инде. Әлбәттә анысы да бардыр, бөтен кешенең дә күңеле бер төрле булырга мөмкин түгел. Әлбәттә артист кешеләр өчен, менә бик билгеле кешеләр өчен инде ул кемгәдер
ул яңалыклар белән таныштырып бару өчен, тамашачыларын җыеп торыр өчен әйбәттер дип саныйм. Әмма минем яктан караганда инде, мин шуны аңладым, менә минем дусларым, бик күп менә шул юнәлештә эшләүче дусларым әйтә, синең битеңне карап чыгабыз да Инстаграмда, бездә мотивация туа диләр. Ягъни мин моны ничек аңладым инде? Мин булган бәйгеләрне, анда берәр нинди чараларны куеп барам да, монда катнаштык, монда очрашуда булдык дип. Әлеге кешенең дә шушыны карагач, үзендә мотивация туа икән, кая әле минем дә эшли алам бит моны, мин дә җитешәм бит моңа дип, алар да шулай эшли башлыйлар икән. Шуннан соң инде мин моңа ничектер ярый, бик бөтенесен дә куеп бетермәсәк тә, шулай куюны дәвам итәрбез. Кешегә әзме-күпме файдасы бар икән, булыша аласы икән, бу шулай ук начар түгел бит инде. Әлбәттә, шәхси булган мәгълүматларны, шәхси тормышны барыбер дә ачып бетерергә кирәктер дип санамыйм. Чөнки сер булып калырга тиешле әйберләр бар бит инде, үзеңнең гаиләң эчендә генә була торган әйберләр бар. Булар барысы да гаилә эчендә калырга тиештер дип саныйм инде мин. Һәр кешенең үзендә. Менә син шуннан да бөтен нәрсәгә өлгерәсең. Бик җитез, уңган, бөтен нәрсәгә өлгерәсең кебек. Менә үзеңдә әйттең, минем көндәлегем бар дидең. Мин менә бүгенге тапшыруга килүемне дә язып куйдым дисең. Син кичкенәдән менә шулай вакытыңны дөрес төгәл бүлергә өйрәндеңме? Әллә синең тормыш өйрәттеме? Менә шушы синең ритмың өйрәттеме? Аны ничек дип әйтим инде? Аны әни дә әйтмәгәндер инде, кызым язып бар дип. Мин әнидә күрә идем аны. Чөнки безнең әнинең үзенең шундый блокноты бар, мин аны гел хәтерлим инде. Ул анда мисал өчен иртән сыер савып кергәч, ничә литр сөт биргән язып куя торган иде. Әби бабамнарда әле дә бар, алар гел шулай дәфтәргә язып баралар. Кайсы көнне анда яңгыр яуган, һәм кайсы көнне анда бәрәңге алырга ярый, я булмаса көтүне кайчан чыгарырга ярый. Минемчә теге себеркене кайчан җыярга, урманга барырга кирәк. Менә шиктер алар аны язып барды, мин шулардан күргәнмен дип саныймын инде, чөнки әле менә хәзер дә хәтерлим бит. Һәм үземә дә шундый режим керде минем. Кичкенәдән мин мәктәпкә барганда да шулай инде планлаштырып бара идек, уйлап бара идек. Хәзер инде ул планлаштыру дигән әйбер минем менә 5нче класста белем алган сеңлемә дә юкты. Аның да хәзер шундый блокноты бар. Әле мин авылга кайтсам да, быел җәйге ялларда да әйтә: "Апа, без бу көнне нәрсә эшләдек әле? Без иртәгә нәрсә эшләячәкбез?" Менә шундый сораулар биреп, үзенең көнен тәртип буенча урнаштырырга өйрәнә. Бу минемчә бик әйбәттер дип саныйм. Әйе, чөнки син үзеңдә менә син әйткән кебек җаваплылык хисләрен, сыйфатларын үстерә бит инде һаманда. Тәртип дидең, Эльвина. Тәртип радиосы, син бит инде анда калеп тапшыруының авторы һәм алып баручысы идең, әйме? Шул проект турында сөйләре. Калеп тапшыруының төп уйлап табучысы дип әйтим инде, төп авторы дип әйтергә кирәк. Ул Гүзәл Сәгыйтова инде безнең. Менә Гүзәл апа дип сөйләшәм инде мин, үз янына чакырып, шулай дәшеп, калеп тапшыру барлыкка килде. Әлеге тапшыру менә шушы тапшыруга да якын дияр иде мин, чөнки анда шулай ук төрле сәнгатьнең төрле юнәлешендә иҗат итүче кешеләр белән, иҗат кешеләре белән мин инде шулай ук әңгәмә үткәреп, радио аркылы тамашачыларга җиткерә килдек. Әлеге тапшыру безнең Тәртип радиосында барды, һәм Тәртип радиосы инде бүгенге көндә Болгар радиосы белән берлектә бара. Көненә 6 сәгать менә чыгып ала ул безнең, Аллага шөкер. Ләкин синең тапшыруың инде хәзер бармый дип беләм. Бүгенге көндә калеп тапшыруы юк. Бәлки инде киләчәктә булыр ул, тагын әле иншалла насыйп булсын. Ничек дип әйтим, менә әлеге тапшырулар аркылы, әлеге радио аркылы, менә мин һаманда менә бик күп төрле шәхесләр белән таныша алгач, бу минем өчен дә бик зур бәхет булды. Менә Гүзәл апага да зур рәхмәт, Ризалә апага да зур рәхмәт. Ризалә апа Тәртип радиосының баш мөхәррире. Без бит менә туган телебезне үстерү өлкәсендә менә мәктәптән тыш, менә шушындый тапшырулар аркылы да җиткерә алгач, ул безнең өчен дә бик зур әйбер дияр идем. Мин үзем бигрәк тә татар теле һәм әдәбияты укытучысы буларак, минем телемне тагын да камилләштереп тору өчен ул бик кулай әйбер. Менә радиода инде әлеге тапшыру булуга карамастан, менә бит әле театр дигән
Үзе бер серле дөнья бар. Әйе, тапшыру башында мин сине актриса дип тә әйттем, әйдә бу Бик турыда да актриса сөйләшик. динең дә зур итеп әйттең инде, Резеда, сиңа. Синең яныңда мин әзрәк читен сенеп тә куйдым. Юк, алай диме. Менә безнең инде университетта безнең инде Россия Федерациясының атказанган Татарстанның халык артисты Марсель Жапаров җитәкчелегендә Мизгел яшьләр театры эшләп килде. Һәм мин инде студент булган елларда Марсель абыйның укучысы булдым. Аның кызы булдым дияргә кирәк инде. Туфан Миңнуллинның бик күп әсәрләрен буенча уйнарга мөмкинчелек туды. Аллага шөкер. Үзем инде нинди дә булса театр белеме булмаса да, менә ул безнең әйтәләр бит, хәвәскәр кешеләр дип инде, җыр өлкәсендә дә, театр өлкәсендә дә без инде шундый хәвәскәрләр җыелып, спектакльләр куя килдек. Һәм менә соңгы куелганы анысы әле безнең яшь режиссер кызыбыз дип әйтер идек, Әминә Миндиярова, ул Фәрит Айбекшәнтәевнең укучысы. Ул инде менә Камал театрының кече сәхнәсендә Җәүдәт берлән Зөбәрҗәт дигән Илгиз Зәйниевның әсәрен сәхнәләштерде. Син Зөбәрҗәт ролендә. Мин Зөбәрҗәтнең әнисе булдым. Һәм инде менә әлеге спектакльдә безнең әле Әсгар Шакиров та уйнады. Ул инде доктор ролен башкарды. Менә шундый күренекле артистлар белән бер сәхнәдә уйный алу, һәм бигрәк тә Камал театрының сәхнәсендә уйный алу минем өчен шәхсән бик зур сөенеч һәм бәхет булды дип саныйм инде. Әминәгә бик зур рәхмәт моның өчен. Безгә рөхсәт биргән Камал театры җитәкчелегенә зур рәхмәт. Аннары соң бит хыяллар чынга аша дигән әйбер бар иде. Мин үзем шул принцип белән яшим инде бу үземнең тормышымда. Һәм минем инде тирәлек таңа күнегеп бетте диярлек. Менә нәрсәне син бик нык телисең, бу инде ничектер бер серне ачу була торгандыр, шулай бит. Бик телисең икән һәм Аллаһ Тәгаләдән даими рәвештә аны дугалар белән сорап торасың икән, ул һичшиксез чынга аша һәм кабул була. Менә аны кеше аңлап, шул юнәлештә барсын иде. Менә кайсы бер кешеләр бар инде, менә теләгеңне язып куясың да, бер 40 көннән ул чынга аша диләр инде. Менә шул әйбер белән инде минем бик уен рәвешендә ул көлке дип әйтер идем. Син шул ук әйберне аны ничек уйлап тапканнар? Көндә теләсеннәр өчен. Син теләгән Аллаһ Тәгалә ишетә. Син шул ук әйберен язмыйча көн сайын 40 көндә түгел анда. Көн сайын теләп барсаң, ул синең шунда ук чынга ашырга мөмкин. Менә бу Камал театры сәхнәсендә уйнау ул минем хыялларымның берсе иде инде. Инде менә Әминә Миндиярова ул инде менә шу хәвәскәр бик талантлары булган дип әйтим инде, театр белеме булмаган талантлары булган яшьләр белән эшләвен әле дәвам итә. Инде менә Алла буерса, менә бу Җәүдәт белән Зөбәрҗәт ул инде айга бер Камал театрындамы, яки хәзер Шәрык клубы дигән безнең бинада эшләп китте. Анда уйнала дигән сүзләр дә бар. Менә инде насыйп булсын, тагын киләсе җимешләрне татырга да. Әйе, Алла бирсә, һәм тамашачылары күп булсын, иң мөһиме әлеге спектакльләрнең. Шулай чыннан да. Бүгенге көндә минемчә тамашачыларның күп булуы бик мөһим. Нәрсәгә дисәк тә, менә шул ук син әйткән, интернетта утыра бит инде күп кеше хәзер. Китапта укуны читкә куйдык, телевизорда карамый бит инде хәзер. Бик театрга да шул бик ничек дип әйтим, ничек диләр әле, фанат булган кешеләр йөри дип әйтер идем. Әмма кешене һаман да кызыксындырып торырга кирәк инде. Шул ук спектакльләр белән, концертлар белән, төрле чаралар белән. Кире мәктәпкә әйләнеп кайтсак Илгинә, менә балалар, алар бит инде бик самими. Аларның менә шушы самимилегеннән кай вакытта килеп җибәрәсе килгән мизгелләр булгалымы? Булгалый, Аллага шөкер. Анда бер булсын иде күбрәк дип телим мин. Чөнки миңа укытучылар әйтә, син анда театр уйнап чыгасың инде ул дәрестә дип. Була алай да, менә күрәсең, аларның шундый самими сораулар биргән, күрәсең дә үзеңдә шуларга кирип китеп, шулар кебек булып, дәресендә ничектер үтеп киткән сизми каласың. Әлбәттә кычкырып көлеп җибәреп булмый инде ул инде. Ничек тыеп калырга менә үзеңне? Юк, инде мин үзем алай бик ни түгелмен, җитдилеккә алып китәмен, андай бик нык зур нык көлә торган әйбер була калса. Әмма бүгенге көн балалары, алар бик заманча балалар һәм хәтта бәлки ул кызганыштыр да, араларында самими балаларның күп булмавы. Без бит инде менә электән үк ияләшкән шул самими балалар дигәч, күз алдына килә шундай ихлас сүзеңә ышанып бик күп төрле сораулар бирергә яраткан балалар. Менә барбер дә кулларда телефон күрәсең инде балаларның бүгенге көндә. Аларның
кызыксынуулары жетеп этмей. Бүгүнкү күндө алардын кызыксынуулары көп болорго тийиштир деп саныйм мен. Менә безнең ата-аналарда балаларны бит без мәктәпкә алып килгәч, аннан төрле түгәрәкләргә йөриләр алар. Менә безнең күп очраклы әйтәбез, туган телне гаиләдә өйрәтергә тиеш ата-аналарда дип. Кайчан өйрәтсен ул баласын, кайчан ул баласын сәгать 1-гә кадәр мәктәптә, аннары соң ул тагын түгәрәкләргә кала. Менә кич сәгать 9-да кайттык дип сөйлиләр инде минем укучыларым. Әле ул анда Әнисен күрәдер, әтисе сменада эшләсә, ансын гел күрмәскә дә мөмкин шулай бит. Кайчан син балаң белән аралашасың? Ул әлбәттә укытучыларның өстендә кала инде. Шуңа күрә бүгенге көндә минемчә укытучылар өстендә, мөгаллимнәр өстендә нинди генә фән укытуларына карамастан, балаларны иң беренче кеше булырга өйрәтү безнең төп бурыч. Һәм инде туган телебезгә карата булган мөнәсәбәтне тагын да арттыру безнең төп бурычларның берседер дип саныйм мин. Һәм безнеңгә инде ярдәмгә менә ата-аналарда ярдәм итеп торса, әлбәттә бик күркәм шәхесләр тәрбияләнер иде. Үзеңне уңайсыз хәлдә калдырганнары бармы балалар? Шул ук сораулар биреп, мәсәлән. Алай бик уңайсыз хәлдә калганымны хәтерләмим. Ничек дип әйтим? Менә дәрес бер генә көйгә барса да кызык түгел шикелле ул. Анда ниндидер бер изюминка кертәс килә, бер шундый кызыклы ягы булсын, берәр укучы шулай сорап куйсын дип тә уйлыйсың. Мин бит әле татар теленнән тыш инглиз теле укытучысы да. Мин инглиз теле дәресләрем дә бар минем. Һәм менә инглиз телендә тагын да кызыклы инде. Телне бит камилләштереп торырга кирәк. Мисал өчен, апа, бу сүз ничек була әле инглиз телендә дип сорап куйсалар, һәм син кинәт кенә искә төшерә алмасаң шул вакытта, үзеңдә дә ниндидер бер кытыршы бар шикелле тоела. Әмма дә ләкин укытучы бит инде шул артист инде һаманда. Әйдә әле без аны өйгә кайтып, син миңа белеп килә әле. Сүзлектән карап килә әле. Бу синең өчен дә бит зур плюс дисең инде, әйбәт. Бу әлбәттә сүздә искә төшә аннары. Улый дәрес дәвамында бары күңелне тырмап тора бит, ничек булсын әле ул сүз дип инде. Әлбәттә, без менә инглиз телендә алып барга шунысы рәхәт. Татар теленә шунда ук тәрҗемә итәбез. Мин үзем теге 2 дәресне алып баргач, шунда ук татарча да сөйләшәбез дәрестә, рус телендә дә, инглиз телендә дә инде. У балаларның үзенә дә кызык ул. Алар сиңа апа диләрме? Илвина апа диләрме? Илвина Рифатовна диләр. Апа дип әйттермисең? Менә әйттермисеңнән түгел әйтсеннәр иде дә, аларны бит алай күнектермиләр. Менә без мин үзем авыл мәктәбендә булгач, без анда Резидә апа, мисал өчен Фирай апа дип ияләшкән бит инде. Монда ничектер официаль әйткәч, мин ияләшкән инде, мин үзем дә теләйм Илвина апа дип әйтегез дип. Илвина Рифатовна дип таныштыралар да инде безнең класс җитәкчеләре. Без шулай итеп, аннары дәвам итәбез. Безнең мәктәптә дә шулай иде. Безнең Дания апа дип әйтергә ярамый. Апа базарда семечки сата дия безгә, Дания Мөхәммәтовна. Мин үземдә ул әйбер белән юлыктым монда килгәч, әмма шунысы бар. Мин үземнән өлкән булган кешеләргә, хәтта университетта да мисал өчен, Фираз Фахразович, безнең инде профессорыбыз әйбәт, минем мөгаллимем булган кеше, аңа Фираз абый дип бирдем. Барыбер ул абый, апа дип әйтү кешене тагын да якынайта шикелле ул. Ярата, тагын да яратып әйтәсең кебек инде. Кеше дә миңа күнекте шулай дип әйткәнгә, мин үземнең мәктәптә дә, ничек дип әйтим, өлкән укытучыларга апа дип эндәшәм. Шуңа күрә опа дип эндәшсәләр дә бик рәхәт булыр иде. Аңлашылды. Илвина, менә безнең динебездә елмаеп карау да садака диелгән, шулай бит. Синеңчә ничек? Менә син гел елмаеп тора торган кеше. Елмаю белән нәрсәне җиңеп, нәрсәне үзгәртеп була? Ой, бик көчле бер инде ул елмаю. Сүз кебек үгәйме? Сүз кебек көчле ул. Менә иртән уянганда елмаеп уянырга кирәк, ул бер. Әле бит ул бөтен чакта да менә син әйтәсең, елмаеп торасың, гел елмаеп тормыйсың. Минем әнием әйтә инде, мин елмаймаганны күрсә, нәрсәдер булган, нәрсәдер борын салган бу дигән кебек инде. Андый чакларда була, гел елмаеп кына яшәп тә алмый. Шулай нәрсә, ләкин башкалар белән чагыштырганда син позитив кеше, оптимист. Беләсезме, ул елмаю бик күп көч бирә ул. Тагын да елмайган кешедән тагын да көч аласың. Менә мин Резидә, без син беләсең, без син белән күрешсәк тә,
сөйлештік, елмайып сөйлешебіз екен болды. Менә күні бойына энергия уже әзір деген сөз. Мәктәптә дә мин шулай итәргә тырышам. Иң беренче без исәнләшкәч тә бер-беребезгә карап, тешләрне күрсәтик дим инде мин кичкенәләр булгач, алар тырышалар инде. Булмаган тешләрен күрсәтергә тырышып шунда. Елмайгач аларга да тагын да күңеле булып китә инде. Менә бит аларның да олҗаулары бетә шунда, борчулар онытыла. Кешегә елмайып карарга кирәк әлбәттә, ул дөрестән дә садака, иң зур садаканың берседер. Хәтта шул ук менә юлдан барганда мен инде елмайып бирсәм, менә шундый кешеләр дә бар Резидә. Елмаймаган кешеләр, менә миңа кайчак әйткән, син нәрсә елмайып торасың инде, мисал өчен. Менә мин үзеннән-үзе елмайып торам, ул аны менә кабул итә алмый, күрәсеңме? Аның күңелендә инде бәлки уңай яклар әзрәктер, шуңа кабул итеп бетерә алмыйдыр инде ул аны. Мен аны кабул итә белергә дә кирәк бит әле. Шулай. Син үзең чын татар кызы Эльвина. Синең өчен идеал хатын-кыз бармы? Кемне үрнәк итеп саныйсың? Идеал хатын-кыз дип инде без үзебезнең әниләребезне күз алдына китерәбез әлбәттә. Алар шулай булып кала бирәләр. Мин үзем инде әбиләремне дә, әниләремне дә идеал дип әйтер идем. Гомумән алганда һәр хатын-кыз үзе өчен ул идеал була торгандыр инде. Әмма менә гаилә корганда дип әйтәсем килә, сүземне шул якка барып. Гаилә тормышының тигез булып, матур булып баруында барыбер дә хатын-кызларның өлеше бик зур. Менә идеал хатын-кыз минемчә сабырлык, аның сабырлыгында, шул ук тыйнаклыгында, ирне үсендереп торуында, менә шул ук сүз белән әйткәндәйме, кирәк вакытта дәшми калырга, кирәк вакытта дәшергә, менә ул бөтенләй бер бит хатын-кыздан. Без бит инде шул ук иратларның дип әйтим индеме, иратларында шул хатын-кыз тудыра бит инде. Менә бер-берең белән шулай аңлашып яшәсәң, минемчә, ират та үзенең идеал булуын аңлар иде. Хатын-кыз да үзенең идеаллеген төшенер иде. Инде бер кеше, менә ул әйтәләр таңышны сүзләр, бер кеше дә идеал түгел дип тормышта. Әлбәттә түгел. Бүтән кешенең дә кимчелекләре була. Кимчелексез бит кызыкта түгел. Менә гел әйбәт кенә булгач та әйбәт түгел ул. Әзрәк кимчелек юк дип тә әйтә белергә кирәк. Кешегә гел әйе дип гел килешеп йөрсәң дә ярап бетмәскә мөмкин. Дөрес әле шунысы да шулай да бар бит. Дөрес итеп, дөрес вакытта юк дип әйтә белү дә ул зур сәнгать дипме шундый Әйе, күп очракта әйтә белмибез бит юк дип, чыннан да. Бу ниндидер батырлык таләп итә диимме инде менә кайбер очракларда юк дип әйтү. Үз-үзебезгә команданык ышанганнандыр инде ул. Менә мисал өчен авырып ятасың инде син. Беләсең, хәлең дә юк. Шунда кемдер шалтыратты сиңа, менә шундый эш бар, юк дип әйтмисең инде, әйе дисең инде, әйе дисең, эшлисең, үзеңне уйламыйсың да инде. Шулай. Ул инде безнең табигатыбызга салынгандыр. Шулай, Эльвина менә шулай шалтыратулар, тәкъдимнәр күп булсын. Син аларга ризалаш, эшлә. Тамашачы сине белсен, укучыларың, рәхмәтле укучыларың күп булсын. Тырышсыннар, Эльвина Рифатын дип үлеп торсыннар. Уңышлар сиңа. Исән сау бул. Тагын очрашырга язсын. Киләчәктә сине иң бәхетле хатын һәм иң бәхетле әни итеп күрергә телим, Алла бирсә, һәм Ходай Тәгалә насыйп итсен. Зур рәхмәт сезгә һәм әлеге хәерле сәгатьтә тапшыруына да зур рәхмәт. Шуннан да менә кара каршы менә шулай итеп сөйләшеп утыру да ул тагын да синең көнеңә зур бер көч бирәдер дип уйлыйм. Чөнки үзең беләсең, Резидә, бүген көндә кара каршы сөйләшеп утырулар да әзәеп килә. Зур рәхмәт сезгә чакыруыгыз өчен һәм кунакларыгыз тагын да артып торсын. Амин. Рәхмәт Эльвина үзеңә, тамашачыларыбызга да менә шулай күтәренке кәеф бүләк иткән бездер дигән өметтә, ышанычта без алар белән дә сау булашабыз. Кадерле дуслар, бүген кунакта Эльвина Нәҗипова булды. Хозур ТВда безнең белән калыгыз. Исән сау булыгыз.